Менә Саба районы Итек бәйрәменә куяннар булып килгәннәр. Кәефләрегез ничек? Зак әзерләндегезме? Тарикатна бар инде. Уңышлар сезгә. Тау кунакка килде Итекнең иң зурысы. Бәйгеле карарга кирәк. Кечесе һәм олысы. Саба Кукмара арасы 50 генә чакрым. Көннән-көн макталып бара Итеге Кукмараның. Салгын гына, йомшак кына озата Саба җиле. Безне җанатарга диеп 45 куян килде. Бәйгеләрдә дә бирешмәс Итеге Кукмараның. Бергәләп бәйрәм итәбез. Күтәреп тонын аның. Җырмыңны да, спортны да барында булдыралар. Бәйгеләрдә көч сынаша иң булган уллар, кызлар. Кукмара итеген кисәң салкыннар һич куркытмас. Итек феста бәйрәм итсәң вакыт заяга узмас. Безнең даныбызны яклап, җилперди җилдә алан.